Зәңгәр экрандар янына Зиннур Әхәт улын сакрабыз. Уны матур гомер байрамы менән иң кадерле кешеләре, катыны һәм балалары тәбрик итә. Җир йөзендәге иң кадерле кешебез, атайыбыз, тормыш иптәшем, кайным, олатайыбыз Корбанаев Зиннур Әхәт улы үзенең 70 яшьлек гомер байрамын каршылана. Күгәрсен районы Күгәрсен авылында 1951 елдың 10 июлендә Шәмсинур һәм Әхәт Корбанаевтарның ишле гаиләһендә ул беренче бала булып дөньяга килә. Шул ук авылда үсеп, мәктәп елларын үтеп, армия сафтарында хезмәт итеп, туган авылына әйләнеп кайта. 1973 елда әсәебез Фәридә Әкбәр кызы менән тормыш юлын башлап ебәрәләр. Күгәрсен авылында төпләнеп, гөрләтеп тормыш коралар. Бер артлы кызлары Лариса һәм Вәсиләгә гомер бүләк итәләр. Балаларына белем биреп, олы тормыш юлына сыгаралар. Зиннур Әхәт улы озак елдар Октябрь совхозында хезмәт итеп, хаклы ялга сыга. Әлеге көндә атайыбыз менән әсәебезгә 3 ейәнсәргә һәм 1 ейәндәренә олатай һәм өләсәй булу бәхетен дә күрергә насип булды. Безгә, балаларына һәм ейән-ейәнсәрдәренә ныклы терәк безнең кадерләребез. Бик тырыш, уңган улар, дөньялары матур, гөрләп тора. Кадерлебез, ихласлык, күңел ябайлыгы, сабыр, изгелекле, ышаныслы. Бұл сифаттар барыһы ла һинең турала. Ярдәм кәрәк сагында йәнен бүлеп бирергә әзер булган атайыбызга нинди генә рәхмәтләребезне әйтһәк тә аз булыр һымак. Һин булганга тормышыбыз ямьле, бәхетебез тулы. Безнең өчен мәңге кадерле һин. Ходай кушһын бергә яшәргә. Йер йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Ак бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңдә шатлык бирәһен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул, Ходай шуннан мәхрүм итмәһен. Котлау сәламдәре менән тормыш иптәшең Фәридә, кызларың Вәсилә, Лариса, кияүең Сабит, ейәнсәрдәрең Азалия, Илина, Гөлназ һәм ейәнең Нурислам. Хөрмәтле Зиннур Әхәт улы, без сезгә юбилейгыз менән ысын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә ныклы сәламәтлек, гаилә именлеге, эшләрегездә уңышлар теләп калабыз. Бармы икән җир йөзендә биземен, яхшылыкны синең үлчәрлек, синнән күчкән яшәү кеше әти, мең дарьяны җырлап кичәрлек. Безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның теләге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның теләге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның теләге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Безнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның теләге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа
рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышы